Чираттагы котлау хатыбыз Балакова шәһәренә юллана. Бүген үзенең күркәм юбилеен, 45 яшьлек матур туган көнен, Иске Кулатка бистәсендә туып үскән Мустафин Данил Камилович каршылый. Аны әлеге күркәм гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Әлфия Салимҗановна, кызы Даяна һәм улы Донат ихластан котлыйлар. Безнең бик кадерле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтиебез бүген юбилеен каршылый. Аңа нибары 45 яшь тула. Хатын-кызны бу вакытта пешеп җиткән җиләк белән тиңлиләр. Ир-атларны зәвыклы коньяк белән тиңләп була торгандыр. 45 яшьтә син әле сөеклебез баһадирларда япь-яшь. Алга таба карап, күп максатлар алдыңа куясың. Никадәр хыяллар белән янып яшисең. Күпме генә гаиләң өчен эшләп яшәсәң дә, син безне яратырга, безгә наз бүләк итәргә дә вакыт табасың. Барысы өчен синең алда мең рәхмәтебезне дә әйтәбез. Бел, без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтәрләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп, яшим дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин дә барысында эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көне безгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган. Бүгенге без бигрәк кадерле. Данилым белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсәк иде гомерне. Бүген аның гади туган көне. 45-ен менә тутыра. Ул бит ирем, дустым, якыным да түр башында әнә утыра. Улы йөрәкле син, синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тар сукмактан читкә тайпылмыйча, җитәкләшеп барсын тормышлар. Күптән хыялланган улың туды. Ул бит синең нәни күчермәң. Синең янәшәңдә бер кайчанда авыр хисләр бүтән кичермәм. Син булганда бер хазина кебек, ышанычлы тоям үзеңне. Адымым да матурырак кебек, курыкмыйча әйтәм сүземне. Гаиләбезнең ныклы терәге син. Эшем дип таянып йөрисең. Кайчак хәтта күбрәк тырышасың, үзеңне бер саклый белмисең. Туган көнең синең котлы булсын. Телим сиңа изге теләкләр. Шатлыкта да, борчу килгәндә дә бергә типсен йөрәкләр. Син ир кеше, улың, кызыңа да үрнәк булып яшә гомергә. Насыйп булсын безгә балаларның балаларын әле күрергә. Син булганда безнең өебезгә кояш кергән кебек. И рәхәт. Синең белән очраштырган өчен язмышыма Данил. Мең рәхмәт. Кадерле Данил Камилович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җырны якыннарыгыздан бүләк итеп кабул итегез.